Авыл җирлекләрендәге фельдшер-акушерлык пунктларында хәзер фельдшер ярдәмчеләре кеше шәфкать туташлары эшли башлаячак. 4 ай дәвамында алар махсус укуларда булдылар. Имтихан тапшырып, таныклык белән 1 февральдән үз эшләренә керештеләр. Зилә Максимова югары мәлем авылы халкына хезмәт күрсәтәчәк. Яңа вазифадан куркып калмаган, чөнки тәҗрибәле фельдшер белән бергә эшләячәк. Югары мәлем фельдшер Талипова Раиля Рафиковна, ул бик тә белемле, тәҗрибәле, инде 30 ел эшли үзенең урынында. Ул халкы бик ярата һәм хөрмәт итә аны. Мин шундый фельдшер белән эшләвемә бик шатмын. Фельдшер ярдәмчеләре халыкны диспансерлаштыруның 1 этабын үткәрүдә, документлар тутыруда, аз хәрәкәтләнүче пациентларны күзәтүдә ярдәм итәчәк. Аларның бурычы шулай ук интернетта эшләү, билгеле бер күрсәткечләрне участок терапевтына дәваханәгә җибәрү. В их обязанности входит уход за тяжелобольными пациентами, помощь фельдшеру при диспансеризации, измерение артериального давления, глазного давления, температуры. Также проводит перепись населения, проводит диспансеризацию, флюорографию. Кеше шәфкать туташларын үзәк дәвахана баш табибы Айдар Фатыхов та тәбрикләде. Җаваплы хезмәтләрендә уңышлар теләп тантаналы төстә бейджиклар тапшырды. Во благо населения нашего района делать свою профессиональную работу профессионально, достойно и красиво. У вас практически такие же права, почти такие же права, как у фельдшеров. Вы будете, еще раз говорю, участвовать в профилактических осмотрах, то есть подготовке больных к профилактическому осмотру. Район буенча халыкка 46 фельдшер-акушерлык пункты хезмәт күрсәтә, шуның 17сендә кеше шәфкать туташлары эшли башлады. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.